Бүген без белем алуның өстенлеге турында сөйлибез, мөһимлеге турында сөйләшәбез. Безнең динебездә, гомумән, Аллаһның динендә белем, белемнең урыны бик зур. Аллаһның илчесенең хәдисендә без беләбез, белем алу ваҗиб безнең мөселман кешесенә бишектән ләхеткә кадәр. Безнең динебез хисләргә нигезләнмәгән, хисләргә генә нигезләнмәгән, төп нигезе, безнең белем, кеше уйланып, Аллаһның барлыгына, берлегенә инанырга тиеш. Әлбәттә, бар кешеләр, кемнәр азан ишетеп тә дингә килгән кешеләр бар, Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин төп безнең нигезе динебезнең хискә бирелеп кенә дингә килү түгел, кызыгып дингә килү түгел, нәрсәдер ошап дингә килү түгел, бәлки шуның аркасында керергә мөмкин дингә. Уйланып, Уйлана-уйлана һәм инде бу турыда фикер йөртеп, төпле нигезгә килергә тиеш кеше бу дөньяны бер Аллаһ кына барлыкка китергән, бу дөньяда иң кодрәтле зат Аллаһ кына, бөтен Аллаһ кына кулында гына, аның кодрәтенә икәненә кеше уйланып, фикер йөртеп, шушы фикергә килеп, фикерен йөртеп, иман инде ул катгый рәвештә ышану, аның шиксез калмаска тиеш. Бу дөньяның хуҗасы бер генә икәненә, аңа тиңдәш затлар юк икәненә. Һәм бу турыда Коръәндә күп җирдә китерелә, сан ишеткәнегез әлбәттә бар, искә генә төшереп китәбез. Мисал өчен, Гашият сүрәсендә, Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим, Әфәлә янзуруна иләл-ибили кәйфә хуликат, вә иләс-сәмаи кәйфә руфигат, вә иләл-җибали кәйфә нусибат, вә иләл-арди кәйфә сутихат. Аллаһ Тәгалә гади әйберләрне бер яктан китерә. Алар күрмиләрмени? Нәрсәне күрмиләр? Гади әйберләрне, дөяне. Ничек дөя, ничек дөя төзелгән дип әйтелә, ничек нинди кыяфәттә дөя яратылган, барлыкка китерелгән, нинди рәвештә күкләр күтәрелеп куелган, нинди рәвештә җирләр җәелгән, таулар урнаштырылган җиргә. Аларга безнең күзебез, әлбәттә, өйрәнгән, ләкин аларны да безнең игътибарны җәлеп итә, игътибар итеп карагыз. Үзеннән-үзе болар бөтенесе булыр идеме? Дөяне карасак, аның турында аерым хәдисләр дә, аерым инде вәгазь кылырга мөмкин безнең. Монда әйтеп үтәргә кирәк, әгәр дә кеше игътибар белән караса, аның бик шундый хикмәт белән барлыкка китерелүен күрергә мөмкин. Кеше йөри алмый торган җирдә дә ул йөри, бүтән хайваннар яши алмаган җирдә дә ул яши. Һәм ул, ул бит инде шулай ук дүрт аякта йөри, ат кебек үк. Ләкин аның нинди мөмкинчелекләре бар, бүтән хайваннарга караганда өстенлеге бар. Һәм ул шулкадәр яхшы яратылган чүлдә яшәргә. Һәм бу үзеннән-үзе була аламы? Күпләр үзләренә-үзләре шундый гадел, гади һәм Гади, бер яктан гади, икенче яктан бик катлаулы рәвештә барлыкка китерелгән. Алар турында кеше уйланамы, юкмы? Бу гади мисаллар һәм аларга караса кеше аңлый башлый, бу дөнья үзеннән-үзе барлыкка килә аламы, юкмы икәне турында. Һәм гади бүтән катлаулыракка күчсәк, Мурсәләт сүрәсендә икенче мисал китерелә. Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим. Әләм нәхлуккум мин мәин мәхин, фәҗәгальнәһу фи карарин мәкин, фәкадәрнә, фәкадәрнә илә, илә кадәрин мәгълүм, фәкадәрнә фәнигъмәл кадирун. Монда мисал катлаулырак килә. Нинди мисал? Аллаһ әйтә, Алар белмиләрмени, шулай түгелмени? Кешене барлыкка китердек, бер шундый үткән булмаган дип әйтерлек тамчыдан. Нинди тамчы икәнен үзегез инде беләсез, аны монда төпченеп аңлатып торасы юк. Һәр ир-ат белә нинди тамчы үз мамадан чыкканын һәм баланың каян барлыкка килгәнен. Һәм ул чыгып кына калмый, чыгып кына калмый, һәм ул урнаштырыла Аллаһның хикмәте белән, ир-ат белән хатын-кызны төрле итеп яраткан. Һәм аларга бер-берсенә мәхәббәт хисләре яраткан. Ул хис булмаса, ул тамчы әле тиешле җиренә керә алмас иде. Шуңа күрә ул кертелсен өчен, без ир-атларга мәхәббәт йөрәкләребезгә урнаштыра, хатын-кызга хатыннарыбызга карата. Мәхәббәт булмаса, ул эшне без башкармый башкармыйбыз, ул бик авыр эш булыр иде безнең өчен. Шуңа күрә ул безгә рәхәтлек бирә, рәхәтлек бирү аркасында менә бу тамчы фи карарин мәкин. Ышанычлы урынга урнаштырыла. Җиргә таралып китми, каядыр китми, ышанычлы җиргә урнаштырыла, ана карынына урнаштырыла. Һәм ул анда Күпмедер вакыт тора, илә кадәри мәгълүм, билгеле бер вакытта. Һәм бу вакытны Аллаһ Тәгалә билгеләгән, ул билгеләп кенә калмаган, ул аны тормышта ашыра. Һәм шушы вакытка кадәр, әгәр дә бу тамчы ана карында булмаса, ул кеше рәвешендә чыга да алмый. Һәм инде фәкадәрна фәнигъмә кадирун, ул инде Аллаһ Тәгалә иң күркәм рәвештә кешенең нинди булуын барлыкка килүен Аллаһ Тәгалә генә белә һәм ул аны билгеләгән алдан ук. Кеше яралган, яралган да билгеле, ул билгеле. Кайчан гына бүгенге көндә әйтергә мөмкин, менә бит үзеннән карыйлар, ир-атмы, хатын-кызмы. Монда сүз бармы ир-атмы, хатын-кыз турында икәнен, хатынмы, малаймы, кызмы икәне турында. Монда аның нинди кеше булып тууы турында. Кеше бит инде ир-ат белән хатын белән генә аерылмый, хатын-кыз аның нинди кыяфәттә барлыкка килүе, нинди аның белемнәре булуы, акыл сыйфатлары, калган, калган аның сыйфатлары бөтенесе Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән. Бу инде чак кына катлаулырак мисал, ләкин шул турыда кеше уйланса, нинди катлаулы рәвештә Аллаһ Тәгалә кешене дөньяга барлыкка китерә. Бер мизгелдә генә түгел. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә һәр кешене дә барлыкка китерергә мөмкин, кун фәякун. Булдый һәм ул булырга да мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгалә хикмәтле юлны сайлаган, кешеләргә уйланыр өчен. Уйланыр өчен, әнисенең кадерен белсен өчен, ватан әти-әниләренең кадерен белсен өчен, һәм без үзебезнең балаларыбызның да кадерен белсен өчен шундый катлаулы юл ны Аллаһ Тәгалә сайлаган, барлыкка китергән һәм тормышка да ашыра, һәр мизгелдә бу дөньяга балалар барлыкка килеп торалар. Аллаһның рәхмәте белән. Һәм инде ул гына түгел, тагын күкләрдәге мисалны да Аллаһ Тәгалә китерә, ул инде Мисал өчен китерелә Рахман сүрәсендә, Әш-шәмсу вәл-камар би-хусбан. Ай белән, кояш белән ай билгеле җирләрдә генә йөриләр. Шуңа күрә без бит менә намаз вакыты безнең бар. Һәр айның кайчан башлануы алдан билгеләп беләбез, чөнки Аллаһ бу канунны урнаштырган һәм тормышка ашырып тора. Алдан без беләбез, кайчан, кайчан Рамазан ае буласын, кайчан хаҗга барасын. Чөнки Аллаһ Тәгалә шундый кануннар урнаштырган күктә, без ай календаре белән саныйбыз, елларны, вакытны һәм айның ничә айдан соң кайда булачагы алдан ук билгеле. Шуңа карап без инде үзебезнең вакытыбызны чамалыйбыз. Бу шулай Аллаһның хикмәте уйланган кешеләр өчен. Һәм менә бу, без күрәбез, фикерләүнең нинди зур роль уйнавы, йөрүе. Һәм инде болар башка, башка килергә мөмкин, ә каян килә дин белемнәре? Алар һәр кешегә Аллаһ тарафыннан аерым бирелми. Аларның нигезе, дини белемнәрнең нигезе, әлбәттә, Коръәни Кәрим. Коръәни Кәрим һәм ул бүтән бер диннәрдән аермалы була дип, безнең динебездә, бәйрәм күп диннәрдә, күп диннәрдә түгел, алар бөтенесе алып килгәннәр. Ислам динен пәйгамбәрләр, ләкин алар бүгенге көндә санала бүтән диннәрдә, диннәрнең нигезләрен дип, ул алай түгел. Без алда килгән пәйгамбәрләр дип әйтик инде, аларга бүтән төрле могҗизалар биргәннәр. Мисал өчен, Гайсә галәйһиссәламгә кешеләр терелтү һәм башка. Пәйгамбәребезнең төп безнең могҗизасы ул Коръән. Һәм анда безнең өчен кирәкле бөтен информация бирелгән, дини, дини белемнәр бирелгән. Әлбәттә, анда ничек ипи пешерү турында информация юк, ничек инде йорт төзү турында, алар турында Аллаһ әйтә, белмәгәнне белгәннән сорагыз дип. Ул белемнәрне бүтән юллар белән җиткерә кешеләргә. Төп белемнәрне, ничек бу тормышта яшәргә, ничек Аллаһ белән ризалык яшәргә, алар бөтенесе килә Коръәндә. Бу бер чыганагы, ул турыда Коръәндә иң беренче Бакара сүрәсенең беренче аятларында икенче аятында ук килә. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Зәликәл китабу ла райба фих, һудан лил муттакин. Бер аятта бөтенесе аңлатыла. Теге китап, теге дигәч ул бу дигән, менә безнең монда Коръәннең мусхафлары бар, бу китап турында сүз бармый, бу аның нөсхә бастырылып чыгарылган варианты, анда хаталар булырга мөмкин, кеше хатасыз китап чыгара алмый. Бу теге дигәч китап, күктәге саклана торган нөсхәсе Аллаһның китабының. Ул китапта шик юк. Һәм ул нинди китап? Ул китап Худа. Худа ул кулланма яисә руководство кешеләр өчен, Аллаһтан курккан кешеләр өчен. Кемнәр Аллаһтан риза алдына ирешәсе килә, бу нәрсә бирә риза алдына ирешү? Аллаһ Тәгалә безнең белән разый була, ахирәттә күчкәч, әгәр дә без аның шушы китабы буенча яшәсәк. Шушы мөттәкыйннәр өчен бу инде кулланма, китап. Анда бөтенесе бар, Аллаһ Тәгалә безнең белән разый булсын өчен. Һәм икенче чыганагы дип әйтик инде, ул Аллаһның илчесенең сөннәте, Аллаһ Тәгаләнең сөннәте, хәдисләргә нигезләнгән килеп чыга. Ләкин ул турыда шулай бар, ул Гыймран сүрәсенең 31 нче аятында килә. мәгънәви, әзрәк кенә икенче төрле мәгънәви гадирәк рәвештә әйтсәк, Аллаһның илчесенә иярегез. Аллаһны яратсагыз, Аллаһның илчесенә иярегез. Шул вакытта Аллаһ та сезне яратыр һәм сезнең гөнаһларыгызны кичерер. Бераз гади рәвештә аңлатыла, сөннәткә без иярергә тиеш икәнне. Ләкин кайсы кеше аңлап бетерми, кайсы кеше аңлый Коръән аерым чыганак, хәдис аерым чыганак дип. Алар икесе аерым түгел, как бүлү өчен ниндидер чыганаклар түгел. Хәдисләр бар, нигезләнгән әлбәттә, хәдис инде ул пәйгамбәр алейһиссалату нәрсәне эшләгән, нәрсәне эшләмәгән, нәрсәне әйткән, нәрсәне әйтмәгән, нәрсәне кушкан, нәрсәне тыйган. Аның сүзләре турындагы информация, гамәлләре турында информация, хәдис рәвешендә бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән информация. Ләкин алар бөтенесе, әлбәттә, нигезләнгән Коръәнгә. Без хәдис өстен куя алмыйбыз Коръәннән, чөнки Коръән хәдисләр өчен чыганак. Коръәнгә нигезләнеп пәйгамбәребез яшәгән, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, һәм аның яшәү рәвешендә хәдисләр инде алар сәхабәләр радиаллаһу аркылы безгә җиткерелгән. Бу икенче чыганагы. Бу белергә кирәк, кайдан безнең гыйлемнәр килә. Бүтән җирләрдән белем эзләргә кирәк түгел. Менә без алга таба әйтербез, ничек белем алырга. Һәм белем нәрсә бирә кешегә? Кешегә Аллаһ Тәгалә белемне кыенлык өчен җиткермәгән. Ул җиткергән менә бу белемнәрне, белем Аллаһтан белемнәрен һәм без аларга өндибез сезне һәрвакыт ул белемне алырга. Алар кешегә кыенлык өчен түгел, алар кешенең җиңел тормышын җиңел җиңеләйтү өчен. Чөнки бу дөньяны Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән. Һәм иң яхшы белүче Аллаһ Тәгалә бу дөньяда нинди рәвештә кеше яшәсә, ул бәхетле була, бу дөньяда да бәхетле була, һәм ахирәттә дә уңышка ирешә. Ләкин күп вакытта кеше шушы белемнән баш тартып, аны соңгаракка калдырып, бүтән белемнәрне җыя, шул белемнәргә, дөнья белемнәргә нигезләнеп, бәхетле булам дип. Һәм, әлбәттә, ул бәхетле була алмый, чөнки аның төп белеме, төп нигезе юк, ул аны аңламаган. Һәм ул менә мисал өчен нинди җиңеллекләр китерә, бу дин, дин белеме безгә нәрсә бирә? Без Аллаһтан икәнне аңлыйбыз һәм Аллаһка кайтасы икәнен аңлыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә рамкалар билгели. Нинди рамкаларда без яшәсәк, ул аның белән, ул безнең белән разый була. Һәм ул рамкаларга без үзебезне кертер өчен безгә мотивация. Әгәр дә без рамкаларда яшибез икән, Аллаһ Тәгалә безнең белән разый була һәм кыямәт көнендә безнең урыннарыбызны җәннәттән билгели. Һәм ул гына түгел, Анда күп, күп вакытта без тырышабыз, шундый күп вакытта сорау килеп чыга, кешене борчыган, тырышам, тырышам, нәтиҗә юк. Яисә менә бу кеше белән тырышма, нәтиҗәсе бар. Аның өчен диндә гади җавап бар, ул күп тапкыр кабатлана, кеше тырышлык кылырга әлбәттә тиеш, ләкин нәтиҗә бер Аллаһта гына. Әгәр дә безнең нәрсәдер буласы бар икән, ул була булмыйча кала алмый, күпме генә тырышсак та. Әгәр дә нәрсәне безгә язмаган икән Аллаһ Тәгалә, күпме генә тырышсак та, ул бездән, бездә була, безнең тормышта була алмый. Менә бу гади генә шундый хаклыкларны кеше аңласа, аның тормышы күпкә җиңеләя. Һәм монда бу гына түгел, Коръәндә дөньяви иң мөһим кешеләр арасын боза торган мөмкин вакытлар өчен, урыннар өчен ачыклык кертелә. Мисал өчен, иң зур аять Коръәндә 280 нче Бакара сүрәсенең аятында бер яктан караганда гади әйбер, ләкин ул кешеләр арасын бик каты боза, әгәр дә без шулай эшләмәсәк. Бу инде бер кеше кеше икенче кешедән бурычка алу турында. Аллаһ Тәгалә белә кешеләрнең нинди икәннәрен, алганда бик яхшы кешегә әйләнеп була, аңардан кире сорасаң, ул бик начар кешегә дә әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең әмере бар, бу очракта бурыч алганда языгыз, күпме алганыгызны һәм ике шаһит булсын, ике ярым шаһит булсын гадел. Чөнки кире кайтару, Аллаһ Тәгалә белә, кешедән кире әйберне кайтару ул бик кыен әйбер, бирү бик җиңел. Шундый мисаллар һәм нинди мисаллар булырга мөмкин, бүтән дөньяви мисаллар, кешеләр белән нинди мөнәсәбәттә булырга, әти-әнигә нинди мөнәсәбәттә булырга, туганнар белән нинди мөнәсәбәттә булырга, күршеләр белән нинди мөнәсәбәттә булырга, эшне ничек алып барырга, бизнес дип әйтик, ничек алып барырга, Аллаһ разый булсын өчен, нинди ризыклар ашарга ярый, нинди ризыклар ашарга ярамый, ничек кешене, ничек кеше кияүгә чыгарга тиеш, ничек кеше өйләнергә тиеш, алар бөтенесе дин белемендә бар. Төп нигездә кешенең тормышын бәхетле яки бәхетле ясый торган моментлар Коръәндә аларга җавап бик килә, ачык рәвештә. Һәм алга таба кыскача гына әйтеп үтәсе килә, кайдан ул белемнәрне алырга мөһимлеген инде аңлагансыздыр дип уйлыйм. Иң куркынычы ул инде ул интернеттан, интернеттан белем алып җыеп утыру. Алар куллана белгәндә бик файдалы. Һәр нәрсәдә пычак белән кешене үтерергә дә була, пычак белән ипи дә кисергә була һәм башка файдалы эшләрдә дә була. Шуңа күрә әйтәм, үзенә үзе ул начар түгел, ләкин аны шуннан бөтен төп белемне алам дип кереп китсә кеше, ул анда чума, шайтан рәхәтләнә. Белемне без өндибез инде мәчеткә килеп алырга. Системалы рәвештә дип әйтик инде, көн артыннан көн. Чөнки мәчеттә без белем биргәндә шундый бар гади әйбер, белем биргәндә белемне генә белү әз, белемне җиткерә белү ул икенче белем. Шуңа күрә мәчеттә, мәдрәсәдә белем биргәндә мөгаллимнәр карыйлар кеше дөрес аңлыймы юкмы, дөрес аңлый аламы юкмы. Шуңа күрә вакыт җиңеләйтеп, гади әйбердән, гади рәвештән башлап, катлаулыга таба әкренләп-әкренләп кешегә белемне өстәп торалар. Һәм ул дингә туры килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә дин белеме бер көндә иңдерелмәгән. Дөньялыкка, бу кешелек дөньясына. 23 ел дәверендә аять артыннан аять, белем артыннан белем өстәлә барган. Чөнки кеше берьюлы кабул итә алмый белемне. Шуңа күрә мәчеттә без бер ел, ике ел, өч ел, кайсы кеше 20 ел йөрергә дә мөмкин. Көн артыннан көн белемнәр арта тора. Һәм алар белемнәр менә бер бина төзелә, кирпеч артыннан кирпеч, берсе өстенә берсе өелеп барыла. Һәм бу инде безнең без һәрвакыт сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә файда, безгә бик файдалы белем, бу була файдалы белем. Һәм мәчеттә белем алуның икенче дәрәҗәсе бар, мәчеткә килү өчен генә дә, килгән өчен генә кешегә савап языла. Һәм инде хәдистә без беләбез, әгәр дә Аллаһның йортына җыелып, кемнәрдер Аллаһның йортына җыелып, Аллаһның белемен өйрәнәләр икән, Аллаһның китабын өйрәнәләр икән, алар өстендә фәрештәләр кайнап торыр. Кайнап торыр ди. Кайнап торыр дигән сүз инде алар шулкадәр разый була бу эштән, шулкадәр шатланалар. Шатлангач алар Аллаһка барып җиткерәләр. Шушы мәчеттә синең кулларың, синең белемеңне шулкадәр тырышып өйрәнеп утыралар. Синең ризалыгың өчен, сиңа шулкадәр тырышып өйрәнеп утыралар. Шуңа күрә алар әлбәттә бу информацияне җиткерәләр Аллаһ Тәгаләгә. Һәм Аллаһ Тәгалә болай да белә, ләкин Аллаһ Тәгалә тагын да разый була, әгәр дә аның мәхлуклары, фәрештәләр аңарга җиткерсәләр бу информацияне. Шуңа күрә без инде тырышырга тиеш. Дин белемен алырга мәчеттә, ул мәчетне зурлау, мәчеттә булу бер-ике сәгать вакыт. Икенче яктан, монда әйтәләр бит инде, стеналар да ярдәм итә дип. Чөнки монда урыны да аңа ярдәм итә. Монда бөтен нәрсәгә сезне кулыгыздан тартмыйлар килеп. Телефонны без сүндерергә тырышабыз. Шуңа күрә монда белем алуның эффективносте да күбрәк инде, файдасы да күпкә күбрәк. Шуңа күрә мин дип сезне безнең мәчеткә генә әйтәсе килми, безнең мәчеттә генә алыгыз дип. Безнең мәчет чыгарыбыз 16 мәчет Аллаһ ачылачак 16 мәчет. Октябрь башында. Анда да шуңа күрә көннән көн мәчетләр арта тора. Кемгә кайда җиңелрәк, кемгә кайда ошый дип әйтик инде, җиңелрәк, кулайрак, шунда бар. Ләкин мәчеткә килсәгез, күпкә хәерлерәк. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен. Аллаһ насыйп итсен. Аллаһ белемнәр тиешле рәвештә алырга, мәчетләргә күбрәк йөрергә һәм инде алган белемнәребез белән Аллаһтан ризалыгына ирешерлек гамәлләр генә безгә кылып яшәргә. Һәм инде ахирәттә Аллаһтан ризалыгына ирешергә, амин. Үз белән